Ertängi aş aşarga vakit. Qoz bäpkäsi, әйдә, туп уйнарга чыгабыз. Yok, top oynayasım kelmey. Min kompyuterda oynayım. Ulan, tişki aş hazır. Qoz bäpkäsi, әйдә, су кыйнырга барабыз. Oynasım kelmey. Min kompyuterda oynayım. Ulan, әйдә кичке аш ашарга. Qoz bäpkäsi, әйдә, балык тотарга. Yok, borasım kelmey. Min kompyuterda oynayım. Син нинди кызыклы уен таптың соң? Хәтта уйнарга да чыгасың килми. Кер, көрерсең. Ой, белмим, нишләргә инде. Бер кая бармый, җүнле ризык ашамый. Көннәр буе өйдә утыра, компьютер уеннарына кирип киткән. Нишләргә? Белмим. Шәпме? Шәп. Минем дә шундый булсын иде. Компьютермы? Юк, велосипед. Әйдә, әниләрдән безгә велосипед алып бирүләрен сорыйбыз. Без дә тау битләре буйлап велосипедта элдертер идек. Кадерле әниләр, безгә велосипед сатып алыгыз әле. Син харышет. Qoz bäpkäсе бер кайчан да велосипедта йөри алмаячак. Чөнки ул бик хәлсез. Мин сиңа ярдәм итәрмен. Мин нәрсә эшләргә кирәклеген беләм. Зарядка. Йөгерү. Чынагу. Турник. Бары тик файдалы ризык кына. Саф һава, су кояш һәм рәхәт җил исә. Урамда узышып, уйнауга ни җитә. Тормыш ул хәрәкәт, күңелле һәм рәхәт. Утырмый гелидә, уенда бәрәкәт. Тормыш ул хәрәкәт, күңелле һәм рәхәт. Утырмый гелидә, уенда бәрәкәт. Бәпкә, сак